Бу көннәрдә Буа районының Килдурас авыл җирлегенә кергән 4 авылда да юллар салына. Барысы да үзара салым акчасы хисабына. Аларда яшәүчеләр авылларны шул рәвешле тернәкләндерү мөмкинлегенә сөенеп бетә алмый. Чираттагы репортаж шул хакта. Килдураслылар үзара салым акчалары җыелуга, аларга башкарыласы эшне һәм аның нәтиҗәләрен көтә башлаган инде. Аны җан башына 500 сум күләмендә җыйганнар. Хәзер әнә әле бер, әле икенче урамда таш юллар иелүгә шатланып бетә алмыйлар. Менә Аллага шөкер, без Гагарин урамында торабыз. Гагарин урамының битте дисәк тә була. Аның бер әлеше калды. Һәм Искалаша авыл ягында, Ленин урамында бөтен урам буе белән төзелеп бетте. Аллага шөкер. Инде калган көннәрдә дә Алла теләсә безнең хәзер тагын Лач ягында Татарстан урамы, Муса Җәлил урамы бетте кебек. Инде Фатих Кәрим урамын әзгенә тоташтырасы калды. Һәм инде күрәбез менә юлларыбыз шөкер, иншалла ясап бетерделәр дип әйтергә кирәк. Һәм инде күрәбез тигезләделәр. Бик матур чыкты дип әйтәм. Инде тырышын вакыт күрсәтер. Һәм инде шанам, бу юлларыбыз инде бишмәс дип. Авыл җирлегенә барлыгы 7 авыл карый. Шуларның 4сендә быел 1 чакрымнан күбрәк арада таш өслекле юл салына. Эшләрне МПП ЖКХ оешмасы эшчеләре башкара. ЖКХ эшеннән халык үзе карап тикшереп торды, һәркем үзенең интересе бар дип әйтик. Үзе урамына салынганлык белән, шуның белән алар бу организация эшеннән канәгать, юллар яхшы булды. Икенче елларга да ни юк, претензия юк дип әйтик. Юллар нормально. Бүгенге көндә юллар салу төгәлләнеп килә. Күп калмады, Казма дигән авылда безнең бетереп юллар ясалып бетә. Тагын 1-2 елда шушы авылларда да бетә дип әйтәм. Авыл җирлегендә әлеге үзара салым средстволарына башка яңарту эшләре дә башкарыла. Бәпки дигән авылда чишмә яңартылды. Кабалан дигән авылда зиратка сарай ясала. Бунадан башка да бик күп эшләр башкарыла. Рәхмәт президентыбызга, безнең республикада шундый күп программалар булуына. Бүгенге көндә спортплощадка ясалып ята дип әйтик. Эш авылга урамлар кертелде жаңадан. Шундый эшләр. Юллар яңартылып беткәч, авылларда зират эшләрен карарга планлаштыралар. Алсу Сәмигуллина, Вакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.